Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 2 февраль, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Совет гаскәрләре Сталинград бәрелеш. Шурубызны Татар йөзе рубрикасы дәвам итә. Язучы Рабит Батулла татар әдәбиятының алтын фондын тәшкил иткән Дәрдмәннең карап шигырен шәрехли. Ассаламу алейкум, инсан саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Без бүген бөек шагыйрыбыз Дәрдмәннең кичкенә генә бер шигыре турында сөйләшеп алырбыз. Дәрдмәнд ул алтын базлары хуҗасы. Золотопромышленник дип йөрткәннәр ул. Буржуй дип тә атаганнар. Аның 25 алтын базы була. Золотые прииски. Шуларның 7-се иң алтын күп булган базлар. Ягъни аның кулында бик зур байлык топланган. Ләкин ул шагыйрь һәм бөек шагыйрьләрнең берсе. Тукай да аны бик зур хөрмәт иткән. Ул да Тукайны хөрмәт иткән. Гәрчә аларның арасында бәләкәй генә кара мәче җигереп уза, бер-берсе белән шигъри дуэлгә кирип карыйлар алар. Менә ул вакытларда, ничек дип әйтим, экзистенциалистлар дип атабыз, атай торган шагыйрьләр була. Экзистенциалистлар, ягъни күңел төшенке булган шагыйрьләр, төшенкелеккә бирелә торган шагыйрьләр булган. Әйтик, Пол Верлен, Малларме, французларда, әйтик, төркләрдә, Яхья Кемал Баятлы, бездә дә бар андый шагыйрьләр. Сәгыйть Рәмиев, Абдулла Тукай, Дәрдмәнд. Дәрдмәнднең 1908 елда чыккан кичкенә генә шигыре бар, Карап дип атала. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап. Төн вә көндез ул йөрәдер, юл бара, ят ил карап. Купты җилләр, чыкты дулкын, ил карабын җил сөрә. Кайсы юллар, нинди упкын, тарта безне җан сырап. Шигырь тәмам. Күрәсезме нинди картина? Каты давылда кичкенә генә бер көймә җилкәннәрен киереп каядыр бара. Бәхет эзләп бара. Бик күп ассоциациялар монда булырга мөмкин. Милләт чагышты. Милләт битендә ул карап. Безнең татарның карабы батарга мөмкин. Чыкты җилләр, купты дулкын. Чөнки революциялар килә. Дәрдмәнд сизгер күңелле кеше буларак 8-нче елда укыймы фаҗига киләсен белеп язган. Менә бу шигыре аның дөнья куптара. Татар шигърияте мәйданында. Менә ниндидер теге өметсезлек тә бар. Нинди упкын, кайсы юллар тарта безне җан сырап. Һәм аның күңеле сизгән бит, сизгән. Революция килер, байларны атарлар, таларлар, урта хәлле дип бөтен крестьяннарны төрмәгә тутырып бетерерләр. Интеллигенцияны гулагларга утыртып атып бетерерләр. Сугышлар чыгар, сугышларда бик күп ирләребез кырылыр, ата-бабаларыбыз кырылыр. Менә нәрсә турында алдан әүлия кебек күренгән. Бу шигырьне аңлар өчен белем кирәк. Фәлсәфә кирәк. Аның астарлы сүзләрен аңларга кирәк. Шулай итеп без Дәрдмәнднең Карап дигән шигыренә бераз игътибар иттек. Хәзер инде хушлашабыз, сау булыгыз.
Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Рәшит Мостафинны халык арасында гармончылар патшасы дип йөртәләр. Милли җыр һәм биюләргә җан өреп, аларны тамашачы белән тоташтыручы Татарстанның халык артисты Рәшит Мостафинга күптән түгел 75 яшь тулды. 12 февральдә Рәшит абыйны без студиябызга кунакка көтәбез. Ә бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар, атаклы гармончы башкаруында попури тәкъдим итәбез. Әлифба музейы Россиядә бер генә. Алай гына да түгел, музей хезмәткәрләре аны дөньяда берәү генә дип саный. Шушы бердән-бер музей безнең Татарстан Республикасының Арча шәһәрендә урнашкан. Хәзер анда төрле илләрдән алынган 265 төрле әлифба бар. Алар арасында Азәрбайҗан халыклары, Көрд, Тамин, Сахир милләтләре, Уграфин халыклары, Коми, Мари, Мордва, Удмурт, Манси, Хан, Саами, Уди милләтләре, Мисыр, Таиланд, Япон һәм башка халыкларның әлифбалары. Хәбәрчебез Мөршидә Җихан әлеге музейда булып, аның тарихы бүгенгесе белән танышып кайтты. Әлифба, беренче битеңне ачкан көн хәтердә зур бәйрәм шикелле. Менә без Арча киллияте каршында эшләп килүче Әлифба музеенда, ул безнең илебездә бердән-бер уникаль музей, барыгызның да хәтерендәдер. Мәктәп еллары менә шушы китаптан, татар теле гомумән әлифбадан башлана. Әлифба музее тарихы 1999 елда языла башлый. Кыскача гына Әлифба музее дип әйтсәк тә, аның тулы исеме Музей букваристики и азбучного искусства народов мира. Менә шундый аның исеме. Ә без инде аны Әлифба музее дип йөртәбез. Музей җитәкчесе Дамир Тажиев биредәге һәр экспонат турында сәгатьләр буе тәфсилләп сөйли ала. Музейны оештыручы Хөсәен Фатих улы һәм элеккеге җитәкчесе Сания Камалетдиновадан кабул итеп алган эшне ул күңел биреп башкара. Әлифба музееның беренче залы, шушы Әлифба авторлары Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова хөрмәтенә аларның залы дип без аны йөртәбез. Менә шушы зал Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова, алар бик озын гына гомер юлы үткән кешеләр. Озын гомер юлында әлифбаны язудан тыш музейын булдыруда да катнаша Сәләй Вагизов белән Рәмзия Вәлитова. Әлеге язу өстәле һәм андагы һәр экспонатны алар үз куллары белән тапшырып калдырган. Шулай ук алар турында мәгълүмат күп җыелган биредә, документлары, характеристикалары һәм әлбәттә әлифба китапларының төрле елларда чыгарылган басмалары. Әлифбалар менә беренче әлиф басымынсы, аннан соң менә бу кыз һәм
тышында төшкән һәм малай менә монда кулын күтәреп тора. Төрле төсләрдә, төрле тышлыкларда ул алифбалар менә шулай итеп басылдылар. Алифбадан тыш аларның яңадан 30-га якын китаплары бар. Ул менә алифба белән ничек эшләргә, беренче класста татар теле дәресләре, башлангыч мәктәптә татар теле укыту методикасы һәм башкалар. Менә шундый аларның башка хезмәтләре дә күп. Хәтерегездәдер, үзгәртеп кору елларындагы вәзгыять кайбер халыклар өчен язу графикасын алыштыруга этәргеч биргән иде. Без латин графикасына күчәбез дигән бер чор булып алды. Шул вакытта инде 90-ны узган Сәләй Вагызов, Рәмзия Валитовага мөрәҗәгать итәләр. Һәм алар яңадан бер алифба латин нигезендә, латин грамматикасы нигезендә алифба төзиләр. Менә алар бу өстендә аны шуны күреп була. Ул чакта латин алфавитына күчми калсак та, язу тарихыбызда андый чир бар. Шул җәһәттән күрәсең, татарларның алфавит тарихын өйрәнергә мөмкинлек тудырылган әлеге музейда. Икенче зал алифба тарихына һәм татар язуы тарихына багышланган бу зал. Татарлар бит кириллицада әле бик аз вакыт без язабыз. Шулай бит. 1939 елдан 80 ел гына әле кириллицада. Аңарча 10 ел латинда язалар татарлар, аннан да алда меңнәрчә ел татарлар язалар менә шушы гарәп графикасы белән. Менә шуңа күрә дә зур урынны алып торам да, шушы безнең стенд гарәп графикасында хәрефләр куелган. Һәм инде иң беренче алифба нинди нәрсә була дигәндә, беренче алифба иман шарты алифба ролен үтәп килә. Анда шушы менә алфавит була, гарәп алфавиты, һәм ул үтәп килә. Инде авторлы алифбалардан иң беренче алифбаны без Сәгыйд Хәлфин алифбасы дибез. Менә монда 4 биті куелган аның, Санкт-Петербургта басылган 1778 елында басылган беренче татар алифбасы, авторлы алифба. Яңалыкка омтылучан, эзләнүчән музей хезмәткәрләре бигрәк тә Арча педагогика көллияте җитәкчелеге тырышлыгы белән Алифба музее 2018 елда шушы халәткә китерелә. Алифба тарихы белән кызыксынучылар өчен тагын бер кызыклы зал ачыла. Üçüncü залда dünya халыклары алифбалары тупланган. Менә монда 4 экспозиция, бу якта 4 экспозиция, 8 экспозициядә менә монда 160 алифба. Алар дөньяның 67 телендә. Гомумән безнең музеебездә 300-га якын алифба бар, алар фондларда сакланалар. Педагогика көллиятенең икенче катындагы кичкенә генә бер бүлмәсеннән башланган музей көннән-көн үсә, яңара. Мәктәп укучылары да, студентлар да, кем генә килсә дә, яңа бер дөнья ачкандай була. Алифба музейын барлыгын белгәч, әлбәттә мин бу музейны да карап кайтырга теләдем, чөнки бер җирдә булмаган, моңарчы ишетмәгән музей һәм монда килүемнән үкенмәдем, чөнки бик тә кызыклы һәм бик күп яңа мәгълүмат, бик күп кызыклы мәгълүмат туплап кайтам. Шул ук фикерләрне музейга экскурсиягә килүчеләр менә шушы теләк дәфтәренә дә язып китә. Музейда бик күп кунаклар була. Төрле илләрдән, татарлар яшәмәгән җир юк бит инде. Барлык җирдән киләләр һәм инде алар үзләренең менә матур истәлекләрен дә шушы дәфтәргә язып китәләр. Менә анда күрсәтергә була. Менә шулай язып истәлекләрен язып китәләр. Дамир Тажиев сүзләренә караганда, музей кунаклары аеруча алифба авторларының фаҗигале язмышын сөйләгәннән соң тәэсирләнә. Сәләй Вагызов белән Рәмзия Валитова бик озын гомер юлы узсалар да, аларның язмышлары бик фаҗигале. Алар Казан педагогия институтында укыган вакытта танышалар. Икесе дә дөм ятим. Сәләй Вагызов приемный семьяда, Рәмзия Валитова балалар йортында үскән кеше. Инде танышалар, дусташалар, соңгы курста өйләнешәләр һәм направление алып Арчага педучилищега татар теле әдәбияты укытырга киләләр. Бу була 1937 ел. Аларның сугышка кадәр 2 балалары туа. Менә монда кичкенә Римма, кичкенә Камил, менә аларның рәсемнәре. 2 бала туа сугышка хәтле. Инде 1942 елны Сәләй Вагызовны сугышка, фронтка алалар. Һәм анда 1 ел сугышканнан соң Харьков янында ул чылганышта әсирлеккә төшә. Һәм калган вакытта аның менә шушы әсирлектә була. Инде әсирлектән монда илгә кайткач
әсирлектә булган өчен 10 елга утыртып куялар. Ул Коми Республикасындагы Печора лагерында менә шушында 10 ел утыра. Инде кайтканнан соң монда педагогия училищесына киткән җирне аны эшкә алмыйлар. Төрле авыр эшләрдә эшләп йөри. Аннан соң үзенең укучысы инде Зафранов булган. Менә ул Равил Әлмиевич Галиәхметов, соңрак ул бик озак вакытлар мәгариф министры урынбасары булып эшләгән кеше. Менә ул аны шушы педучилищега эшкә кайтара. Һәм инде хатыны белән бергә Рәмзия Валитова белән алар татар теле укыта башлыйлар шушында. Һәм нәкъ шул вакытта алифбага конкурс игълан ителә. Яңа алифбага. Чөнки Гаппас Сайфуллин алифбасы инде искергән була. Алар шушы эшкә кушылып китәләр һәм алифба төзеп, алар төзиләр, менә шушындый кагазьләрдә, менә монда аерым битләрдә төзиләр, аны печатлиләр машинкада. Һәм шушылай итеп, аны бөтенесен туплап, мәгариф министрлыгындагы комиссияга итеп тапшыралар. Анда тапшырганда әле куып та чыгаралар. Авыл укытучысында йөрмәгез әле, аны профессорлар төзи алифбаны дип. Профессорлар төзегән алифбалар үтми, шушы гади алифба иң әйбәте дип 1965 елда басылып чыга. Тормышта ике мөгъҗизаны инкар итеп булмый. Берсе тау ташларына тишеп чыккан чишмә кизләү, икенчесе алифба дип искәрткән Гариф Ахунов. Чыннан да, берсе аларның тамак сусавын басса, сулыш юлларын киңәйтсә, икенчесе рухыбызга кудрәт өсти, тормыш юлларын киңәйтә. Әйтеп үткәнебезчә, бүген халыкара Гавай гитарасы көне. Безнең телевидение фондында музыкант Сәгыйть Алиевның Гавай гитарасында башкарган 1992 елда язып алынган видеоязмалары саклана. Шуларның берсен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.